Исхакый калуш. Насир шатлыгыннан үзенең баскычтан төшкәнен сизми дә калды. Ул чалбар кесәсендә шалтыраган 3 сум акчаның татлы тавыш берлә тиз генә өстенә пәлтәсен, башына бүреген киеп, шул әллә ничә җиреннән тишелеп бетеп, аяк киемлегеннән битәр балык тотар өчен сүзгә ашаган калушына аягын сузды. Аягы бик күп тәҗрибәләр берлә бу калушның ашы суык көннәрдә бик салкын, бу калушның эше сазлы көннәрдә бик былчырак иде кем белгәнгә. Ул калушка барасы килмәгән, ул калушка керәсе килмәгән кебек булып китте. Насир эшеннән генә аягыны җуатып: Кер, курыкма, октык керүең, әллә ышанмыйсыңмы? Дәлиле ныгая төшсен өчен кесәсендәге көмеш тәңкәләрне шылтыратып җибәрде. Аяк көмеш тавышларының ишетер-ишетмәс салкын былчырак калушның эченә үзенә тыкты. Аның керүе берлә калушның эченә җыелган сулар кысылышып, шыбыр-шыбыр иткән тавышлар чыгарып сөйләшә башладылар. Насир үзенә шул начар йыртык калушны җиңүенең ләззәтен озайта төшәр өчен тагы аякларына кузгатып куйды. Калушлардагы былчырак су тагы төрле тавышлар чыгардылар. Насир кесәсендәге акчаларны капшап карап, һәммәсе дә сәламәтлегенә ышангач, ишектән ук кебек атылып чыкты. Ул бер сикерүдә калуш кибетенә барып җитәсе килгән кеше кебек, ашыгып базарга таба юнәлде. Капкадан чыгуы берлә аның күз алдына уйсурак җиргә җыелган су күренде. Насирның юлы аннан булмаса да, ул актык мәртәбә шул калушның хезмәтен күрер өчен, актык мәртәбә калушка аның тишегеннән курыкмавын белдерер өчен туп-туры суга таба юнәлде. Ул калушның бөтен тишегеннән аккан суга, баскан саен калушның эчендәге ишетелгән тавышларга илтифат итмәенчә, акрын гына, бик вакар берлә генә суның бер башыннан икенче башына кадәр йөреп чыкты. Кырыга чыгып баскач та ул бөтен тишегеннән су ага торган калушына карарга тотынды. Ул үзенең дошманын җиңгән солдат кебек елмаеп, аның тишекләреннән аккан судан, аның эчендә шылтырый торган былчырактан көлә башлады. Калуштан үчне ныклап алыр өчен, аның шул былчырактан газапланганын яхшырак күрер өчен, ул әле бер аягыны селкетеп, суларны шыкырдата, аягы белән калушның төрле тишекләреннән җыелган суны куып чыгара башлады. Калушның тишекләре бик күп булса да, Насир буларның барысы белән дә бик тә таныш булганга, буларның берсен дә күзеннән ычкындырмады. Ул буларның күбесенең буйларını, тирәнлекләренә дә белгәнгә, кайсыларының ямамакчы булып та әллә ничә энә сындырып, әллә никадәр ачуы килгәнгә, ул менә шуларның һәммәсеннән дә берәм-берәм бүген ачуын алмакчы булды. Шуның өчен ул калушның йөзенә озын йыртыктан суның күбекләнеп чыгуыннан, калушның ямау урынындагы бөрмәле йыртыктан насос кебек атылып чыгуыннан, калушның башындагы зур тишектән чишмәдән аккан кебек агуыннан, калушның табанындагы тишектән шыгыр-шыгыр итеп суның этелүеннән дә ләззәт ала иде.